Башкортостанда кырага янлектәрдән һаны арткан. Был хакта табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгы белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның табигатьтән файдалану һәм экология министры урынбасары Камил Биргулиев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Камил Федорович, шулай итеп, хайвандарның, кырага янлектәрдән исәбен алу ул елда башкарыла торган эшме, әллә ул быел тап бына шулай ният иттегез һәм башкарып сыктыгызмы? Кырага хайвандардың ханын исәбен алу эшләре ул ел һайын башкарыла, ел һайын үткәрелеп тора һәм ел әйләнәһендә ул эшләр башкарыла. Әмма инде иң киң таралган һунарчылык ресурсларының исәбен алу эшләре ул инде кыш көне башкарыла һәм әлеге вакытта язгы мәлдә инде бөтә мәгълүматларда йыеп, государственный хөкүмәт экологик экспертиза үткәреп, без ул лимиттарның материалларды әзерләйбез һәм лимиттар, квоталар билгеләйбез инде. Кайсы биләмәләрдә исәп алып барыла? Ул бөтә республика территориясында булган һунарчылык хуҗалыкларында һәм һунарчылык дүйем һунарчылык хуҗалыкларында айырысы хакланган табигать территорияларында исәп алына. Бөтә территорияларында һунарчылык ресурслары яшәгән җирләрдә. Шулай итеп, исәп хезмәтләре нинди кырага янлектәрдән һаны арткан? Моны әлеге көндә инде безнең әле адак исәп алу эшләре тамамланды һәм бөтә мәгълүматлар тупланды бит инде. Без бу мәгълүматларга карап әйтә алабыз. Кырага хайвандар ел һайын арта бара. Яйлап кына арта бара. Мышы, Коралай 37 меңгә тиклем җитте бит инде. Бу мәгълүматларда без үзебезнең интернетта, сайтта халдык. Бу мәгълүматларда шуга тагыла кырагай хайвандар, кырагай ерткыс хайвандар зур гына кимәлдә, чөнки бездә 600дән ашу бүре, 9 меңгә якын төлке һәм аюдар 3 меңгә якын аю яшәй безнең бөтә республика территориясында. Һәм калган һунарчылык ресурслары тоже күбәеп тора. Әгәр дә мышыларның һәм коралайдарның артуын без юлдагы төшереп алган видеолардан күреп интернет селтәреннән белһәк, аңлаһак һәм улар белән хакланһак, абына инде ерткыстарның һаны артуы күптәрдә уйга һала, чөнки улар соңгы вакытта кеше яшәгән биләмәләргә, авылларга гына түгел, хатта калаларга да якын килә башлана. Бuna шундай янлектәрдән һаны арту ул нимәгә бәйле, нинди тенденция ул? Бuna һуңгы елларда арткандан арта бара дигәннәр. Бу тенденция безнең республикаларына түгел, бөтә Россия территориясында ла билгеләнә. Кырагай хайвандарның һаны арта, улар кешеләр яшәгән җиргә күбрәк килеп инеп йөри башладылар бит инде. Тагыла безнең юлдарда бит инде автомобилистлар күргәне бар, коралайдар, мышылар күп кенә юлдар янында йөриләр. Алар хатта өртмәйләр дә машиналардан. Коралайдар күп кенә тагыла шуны әйтәһе килә, язгы, вот әлеге вакытта май, июнь айдарында һәм көзге айдарда инде сентябрь, октябрь айдарында бик күп авариялар теркәлеп тора кырагай хайвандар катнашлыгында. Унда инде башлыса коралайдар, мышылар, автомобильдәреннән бәрелешәләр. Шугала был бик хәвефле юлда йөргән кешегә инде. Әлбәттә иң тәү инде караңгы һәм урманлы юлдарда хак булырга кирәк водительләргә. Һәм бундай осрактар күбрәк ял көндәрендә башлана. Һәм олы калалар янында. Безнең Өфе янындагы районнарда, Кушнарен, Шишмә, Архангель, Иглин районнарында бик күп теркәлә бундай авариялар. Сәбәбе нимәлә икән буның төп Россия буенча шундай кырага янлектәрдән һаны артуы? Россия буенча безнең һунарчылар җитмәй башланы. Күп кенә һунарчылык ресурсларына һунарчылар һунар итмәйләр. Һөнәрдә ташланалар, вакытлары ла җитмәйдер инде. Күп кенә бит инде егетләр суга ла киттеләр, шуныһы ла бардыр инде. Бөтә Россиядә лә шулай тенденция бар. Һунарчылык ресурсларының һандары арта. Иркенлеккә сыккан, димәк, йорткыстар да шул исәптән. Нимәләр эшләнәме бына ошо йорткыстарны
кешеләр яшәгән төбәктәргә, авылларга, калаларга якын килмәһен өчен? Бuna әйттем бит инде, бүреләр, төлкеләр күбәя дип, шунлыктан да инде кутыру сирдәре дә күбәя башлана бит инде. Әгәр дә уртаса элегрәк елына 1-2 тапкыр гына кыргай хайваннар катнашлыгында ундай сирдәр теркәлеп торга, 25 елда инде уже 5 осрак булды. Төлкеләр, һәләүһендәр, бурһыктар менән быелгы елның 6 айында гына әлеге вакытта 4 осрак теркәлде. Шуңа бындай кутыру сире осрактары күбәйгәс, безнең министрлыкта бындай кырага ерткыз хайваннарның ханын кәметү эше өстендә эшләйбез инде. Гыйнвар айында бит инде Башкортстан башлыгы Радиф Алиевич Хабиров ул үзенең буйрык биргәйне хөкүмәткә бындай эшләрне алып барырга дип. Әлеге көндә 12 майда безнең хөкүмәт карары кабул ителде. Андрей Геннадьевич Назаров был карарга кул куйды һәм әлеге вакытта был карар буенча инде һунарчыларга премиялар бирү өчен тәртип булдырылды. Шуны әйтә килә, әгәр дә инде һунарчылар ерткыз кыргай хайваннарны аулай икән, атып ала икән, без артабан инде август айында безнең основной һунарчылык сезоны башланды. Шунда премиялар бирә башлайбыз инде. Ул аюга 50 мең, бер аюда алган өчен инде һунарчыга, бүре алган өчен, атып алган өчен 30 мең бер бүрегә һәм бер төлкегә 3 мең премия биреләсәк. Шунлыктан да инде кыргай ерткыз хайваннарның ханын кәметербез дип уйлыйбыз. Шул усындар белән. Төлкегә 3 мең бундай хан элек булмай торган шикелле. Исләем администрация үзе 1000 сум кайдалар районнарда тәгаенләй торган премия. Кутыру сирдәре күбәя башлагас администрациялар улар үдәре акча түләй башлагайны. Берәр мең, бишәр йөт төрле районда төрлесе хактар ине. Әлеге вакытта инде уларда түләйдәр һәм безнең министрлык ашыла был өстәп димәк. Өстәп инде. Шундай эшләр алып барыласак. Был Башкортстанда гынамы? Был Башкортстанда гына түгел, бүтән төбәктәрдә тоже бар ундай тәртиптәр булдырылган, әмма безнең республикала инде күбрәк хактар инде. Иң югары хактар бездә димәк. Безнең республикала. Без бuna шундай осрактар, кутыру сирдәре, авылларга якынлашкас бит инде ерткыз хайваннар. Без ел сайын махсус буйрык кабул итәбез министрлыкта. Безнең министрлыкка муниципаль берәмлектәр, ветеринар хезмәткәрләр мөрәҗәгать итәләр дә, без элегрәк уртасы 50-60 буйрык була торгайны. 25 елда был буйрыктың ханы 2 тапкырга артты. 170-180 буйрык әзерләндек инде. Ел әйләнәһендә был буйрык менән махсус рөхсәт кагыдылары бирә алабыз һунарчыларга. Әгәр дә инде авылларга, калаларга кереп, малдарга ташлана икән ерткыз хайваннар, без ул сакта буйрык кабул итәбез дә, махсус рөхсәт кагыды һунарчыга бирәбез. Безнең һунарчылык кагыйдәләрендә бит сроктар билдәләнгән. Был сроктарга даже карамаенча любой вакытта был рөхсәт махсус буйрык кабул итеп һунарчыга рөхсәт кагыды бирә алабыз. Хәвефсезлек иң мөһим талаптарның бере. Һеҙҙең ошо иҫәп һөҙөмтәләре буйынса Башҡортостанда ҡондоҙҙар һаны күпмелер артҡан тигән мәғлүмәт бар. Бына ҡондоҙҙар һаны артыуын йылғаларда күрәбеҙ. Күп кенә йылғаларда улар тәбиғи рәүештә быуып ҡалалар. Бына нимәгә килтереү ихтимал? Йыртҡыс хайвандар менән аңлашылды. Улар төрлө сирҙәргә килтереү ихтимал, малға, кешегә ташланыуы мөмкин. Ҡондоҙҙарҙың һаны артыуы? Без бит инде йыртҡыс хайвандарҙың малдарға ташланганда, кешеләр йәшәгән ерҙәргә кергәндә бит инде кеше ғүмеренә хәүеф яна икән, без буйрык булдырабыҙ. Буйрык кабул итәбеҙ. Бына ҡондоҙҙарға килгәндә, без әле яңыраҡ ҡына тоже шундай буйрык ҡондоҙҙар менән дә булдырҙыҡ инде. Сөнки ҡондоҙҙар да күбәйеп киттеләр, улар ағастарҙы ғына йыҡмайҙар, улар хатта бына Благовар районында тимер юлы эшселәре беҙгә мөрәжәғәт иттеләр. Беҙҙең тимер юлдың плантина була бит инде, тимер юл артында
кундуздар күбәйеп киттеләр, улар үзләренең ояларын каратып. Бу инде хәвефлек туранан-тура тимер юлына бәйле стратегик объект. Гомеренә хәвефлек килтергәс, без инде 20 кундузды атып алу өчен махсус рөхсәт кабылдык. Бундай буйрук булганы бар инде әле. Быел беренче тапкыр инде. Беренче тапкыр бундай буйрук. Шундый буйрукты булдырдык. Бuna итеп эземтеләре буенча кабандардың ханы киресенчә кәмегән килеп сыккан. Кабандардың ханы кәметү астында эшләйбез, чөнки Африка Тагыны тиләр. Сир. Кидеуме, элнисеге шулай әйтәләр инде, АЧС африканская чумасы дип әйтәбез бит инде. Ошо осрактарды булдырмас өчен безнең республикала кабандардың ханын кәметү эшләре алып барыла. Ул уже 10 еллап инде. 10 еллап. Чөнки безнең республикала зур гына фермалар бар бит инде. Шуның өчен бундай осрактар булдырмас өчен бул махсус эш инде. Демәк, әгәр эштән хезмәте буенча ошондай хандар күрһәтелгән икән, демәк, йорткыстарның ханын кәметү буенча ла эш үзенең хезмәтен бирә дигән ышаныстагыз шулай. Ышанабыз инде. Камил Флорович, бу авнаның адагында 5 июньдә һез экологтар үзегезнең һөнәри байрамыгызды билдәләйсегез, бәлки коллегаларыгызга әйтер теләкләрегез булыр. Әлбәттә, бөтә экология өлкәһендә эшләгән коллегаларыбызга бик зур рәхмәт. Улар бик кирәкле, файдалы эшләрдә алып баралар. Безнең табигатьне хаклайлар бит инде. Шуңа уларга сәламәтлек, озын гомер бөтәһе әйбәт булган инде. Зур рәхмәт һезгә лә, эшегездә уңышлар теләйбез. Байрамыгыз менән котлайбыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның табигатьтән файдалану һәм экология министры урынбасары Камил Биргулиев мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.